mine var orada davalamayacak. Siz beni utreksiniz gene hem de iyi mi koytarırız milletin tarih şöyle. Ринат абый, сіз яңа идеяларны қайдан аласыз? Элек китаплардан ала торган идем. Ягъни әдәби китаплар. Ул роман манда, хикәяме, татар классик әсәрләреннән идея күбрәк ала торган идем. Менә хәзер күбрәк сездән алам, ягъни балалардан. Менә минем үземнең улым Нурланга 11 яшь. Кайбер вакытта менә балалар спектакльләрен тормышка ашырыр өчен улымнан сорыйм. Сине менә хәзер нәрсә кызыксындыра? Нинди тарих, нинди кызыклы вакыйга күрәсең килә, син әйтик, урамдамы, анда фильмдамы, әллә театрдамы? Ул миңа үзенчә сөйләп бирә. Менә мин шушындый әйберләр күрергә теләр идем ди. Аны бу әйберне балалар ярата ди. Минем яшьтиләрем ярата дип әйтә. Шуннан да кайбер вакытта улымны фикерләр идеяга үрелә. Ягъни булачак спектакльнең ниндидер бер теге формасына керә. Чөнки сез, балалар, яшьләр, хәзерге вакытның әйтик пульсациясын, вакытын күбрәк сизәсез. Теге эчтәнрәк аңлыйсыз. Шуңа күрә теге мин әйтәм, күбрәк ул әдәби әсәрләрдән идея спектакльләрен тартып чыгарга була. Кайбер вакытта улымнан да шулай иттереп идеяларны аларга туры килә. Менә сіз спектакльне куйдыгыз, ул бетте, сіз аннары тагын идея эзлисезме? Менә бер спектакль беткәч, гомумән режиссер бер сезон белән генә яши алмый. Аның папкасында, әйме, бер 6-7 пьеса запас белән тора. Алдагы елларга запас белән тора. Әлбәттә, аларның барысын да куеп булмый сәхнәгә. Беренчедән, ул финанс чыгымнар сорый, икенчедән, вакыт күп. Шулай да режиссерның әйтик шундый идея запасы ул бик зур. Ул саклана. Һәм аның иң кирәкле вакытта шул әйтик пьеса малында ул хикәяме, шушы идеяны спектакльгә әверелдергә туры килә, тормышка ашырырга. Менә кайсыдыр режиссерлар әйтәләр, аларның илһамы беткән дип. Сезнең бетәме ул илһам? Менә илһам турында әйтәсең инде, әйбит. Режиссерлар нәрсәдән илһам алалар, әйбит? Теге вдохновение. Мин әйткәнемчә, әгәр дә драматург яхшы пьеса язып китерсә, без инде пьесадагы булган вакыйгаларны, андагы геройларны күздә тотып, режиссер илһамлана, андагы әйтик теманы тормышка ашырыр өчен. Миңа калса, һәр вакытта пьеса, ягъни менә театрның, син белергә тиеш, театрның нигезе ул драматургия. Шушы драматургияны тормышка ашыручылар, алар режиссерлар һәм артистлар, бөтен пьесадагы булган әйтик геройларның язмышын, эмоциялар, андагы көрәш, андагы бәрелешләрне, әлбәттә, иҗади бәрелешләрне артистлар аркылы эшлибез. Менә шулай дип саныйм мин. Бер спектакльдә ничә актер катнашырга мөмкин? Бу бик кызык. Сорау бирдең син миңа, әйме? Бер спектакльдә бер генә артистта уйный ала. Була шундый спектакльләр, анда бер генә артист җитмәй, анда 30, 35, 40 артистта кирәк була, ягъни күләмле әсәрләрне эшләгән вакытта. Менә безнең репертуарда андый спектакльләр бар. Хәтта бер кешелек спектакль дә бар. Менә Миколай дигән яңа спектакль узган сезонда без эшләдек. Улылар өчен инде ул, улылар өчен. Бу спектакльдә бары тик бер генә кеше. Ул теге тормыш шулай куйган, бу Миколай исемле Крәшен егетенең авылы, авылындагы бөтен кешеләр башка шәһәрләргә, башка өлкәләргә күчеп киткәннәр, чөнки анда яшәрлек күл дә калмаган, кешеләр дә калмаган, туганнар да калмаган.
Ләкин Микулай исемле бу керәшен егете калган. Чөнки ул үз җирен яраткан, мондагы күлне яраткан, бу җирдә аның әти-әнисе җирләнгән, бу җирдә ул мәхәббәтен тапкан шушы төбәктә. Һәм ул үзенең җирен, әти-әнисе мәрхүм булган, әйтик, төбәкне ташламыйча, үзенең телен, ана телен онытмас өчен, ул бит кешеләр, булмаган кешеләр белән сөйләшә алмый, агачлардан курчаклар, әйтик, кешеләр кадәр курчаклар эшләгән дә, шул курчаклар белән һәр көн сөйләшкән. Бар шундый менә спектакльләр, анда 35 кеше катнаша. Бик күп. Әйтик, безнең Юсуф вә Зөләйха исемле спектакль бар иде. Менә репертуарда хәзер бик әз бара. Анда бөтен труппа катнаша. Анда куллар да бар, анда бүреләр, анда су асты җиннәре дә, анда фиргавын тукымнары да, анда каравылчылар да, анда төрмәчеләр, анда хәтта палачлар да бар. Аларның һәрберсенә кеше кирәк. Хәтта шундый бер вакыт туры килде. Персонажлар бик күп, безнең артистлар 34 кенә. Тагын бер 5 кеше кирәк иде. Әйтик, артист булмаган, әйтик, театрда эшләүче, анда сакта торучы, әйтик, охранадан, анда бутафорлардан, әйтик, кар көрәүчеләрне алып кирип, алардан төрмә сакчылары эшләргә туры килде. Ягъни артистларның саны шулай итеп безнең техник хезмәткәрләр аркылы тулыланды. Менә шундый спектакльләр дә була. Менә сезнең булганмы шулай бер актер 3-2-4 роль уйнаган? Әйе. Андый спектакльләрне без эксперименталь спектакльләр дип атыйбыз, әйеме? Әйтик, безнең шундый Сәлам Актапи дигән балалар өчен спектакль бар. Анда 6 гына артист уйный. 6 гына артист уйный, ләкин әлеге спектакльдә 20-гә якын хәммәчеләр бар, этләр бар. Күбрәк этләр, бит. Менә бер артист, әйеме, 3-4 эт пародасын үзенең уйнавы аркылы тамашачыларга тәкъдим итә. Ягъни бу эт ул бульдогта булырга может, ул спаниельдә, ул теге урам күчегедә, ягъни бер артист 3-4 роль уйнап, әйеме, үзенә илһам таба, үзенә рәхәт таба. Һәм ул балаларга да кызык. Балалар моны тәгаен күрәләр. Бу бит менә теге Фәрит артист, әле генә ул бульдог иде, хәзер менә спаниельгә әйләнде дип, шундый әйберләр дә була. Сезнең үзегезнең шәхси труппагыз бармы? Менә бу безнең театр, балалар театры, ул дәүләт театры бит инде, бит. Дәүләт театры, дәүләт театрына махсус труппаны тотыр өчен финанс бирә. Әйтик, бездә 35 артист бит. Бу труппада без училищедан, театр училищесынан, сәнгать институтынан килгән артистларны шушы труппада без эшләтәбез театр эчендә. Бу минем шәхсән артистларым түгел, мин теге карабас-барабас түгел. Бу шәхси дәүләт театры һәм дәүләт менә шул талантлы артистларны иҗат итәр өчен аларга зарплата түләй, хезмәт хакы түләй. Һәм бу театрда 3 буын артистлар эшли. Бик яшьләр, синең кебек бездә бер артист эшли әле. Алар инде чакырылып эшли. Аннан соң яшь буын училищедан килгән, аннан урта буын артистлар һәм бик өлкән артистлар. Нури Әхмәт Сафин бар, Татарстанның халык артисты. Менә Рәмзия Закирҗанова, Татарстанның халык актрисасы. Шундый безнең бик көчле труппа. Сез әйттегез, минем кебек актерлар монда уйный. Аның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бик кызыклы сорау бирдең. Чыннан да без балалар, яшьләр өчен эшләгән бердән-бер татар театры Казанда бит. Безгә әлбәттә яшьләрнең, ягъни балаларның сәхнәдә уйнавы бик кирәк, бик кадерле әйбер. Ягъни балалар сәхнәдә уйнаганда, алар бер кайчан да алдамыйлар. Алар чын хисләр белән, чын рәвешчә алар әйтик бер пьесадамы или бер кызыклы
тарихта алар яши беләләр дә сәхнәдә. Менә шушы без нәүбәтне искә алып, Алла бирсә, быел шундый зур проектны тормышка ашырырга тырышабыз. Балачак театр студиясе. Театр каршында Балачак театр студиясе. Анда без менә сиңа ничә яшь? Миңа 11. Вот 5 яшьтән 15 яшькә кадәр булган балаларны җыеп театр студиясында театрның драматургияга, актерлык осталыгына багышланган театраль студия ачып җибәрергә безнең ният бар. Менә шуңа дәүләт булышырга тора. Сез кечкенәдән режиссер булырга хыялландыгызмы? Юк, кечкенәдән мин гомумән үземнең тормышымны әйтик техникага, автотранспортка шулай торып корган идем. Мин транспортта шофер, машиналар сатырмы дип, машиналар төзерме дип хыялланган идем. Ләкин алай булып чыкмады. Тормыш киресенчә мине менә театр училищесына китерде, Казан театр училищесында. Аннан соң Мәскәүдә укыдым. Мәскәүдә актер һөнәрен үзләштереп кайтканнан соң мин Академия, Галиаскар Камал исемендәге Академия театрында артист булып эшләдем 7 ел. Аннан соң яңадан Мәскәүгә артист булып туйганнан соң Мәскәүгә укырга киттем. Кем булып укырга? Кемне? Режиссер булып укырга. Ягъни артист һөнәре мине бераз туйдырды. Чөнки артист һәр вакытта режиссерга бәйле ул. Режиссер кушканны менә эшли, әгәр режиссерга ошамасаң инде артист бик борчыла кай вакытта репетициягә да килергә теге бик теләп тормый. Менә мин күрдем дә шушы әйберне. Аха. Режиссер булу ул кызыклырак икән. Режиссер булу ул отышлырак дип мин Мәскәүгә укырга киттем. Һәм анда 5 ел укып кайттым мин. Яңадан Галиаскар Камал исемендәге Академия театрына мин эшкә кайтсам, мине менә шушы яшьләр театрына режиссер итеп чакырдылар. Режиссер итеп. Шуннан минем артистлык карьерам тукталды, ләкин режиссерлык эшем менә шушы театрда дәвам итте һәм хәзерге көндә менә бу театрда мин шулай итеп менә бу балалар театрына килеп, мин үземне режиссер һөнәре буенча дәвам иттем. Сиңа үзеңә ошадымы соң? Бик ошады. Бик зур рәхмәт. Мин хәзер инде режиссер турында бик күп әйбер беләм. Үзең кем булырга хыялланасың вот? Үзең әйтеп кара әле. Мин режиссер булмас идем, ләкин сценарист, менә сценарист яхшы һөнәр. Мин уйлыйм шулай. Сценарист булыр идем. Яхшы. Мин сиңа уңышлар телим. Чыннан да менә синең әңгәмә корган вакытта диалогларны яхшы кура беләсең. Бәлкем син безнең театр өчен менә дигән драматург булырсың, Алла бирсә. Шуның белән безнең тапшыру тамам. Лайклар куярга онытмагыз.